Xayrlı günler, мен Абдуллина Рәйсә булам. Хәзерге вакытта Казан шәһәренең Солнце мәктәбенең 11-нче сыйныфында укыйм. Кыскача үзем хакында сөйләп китсәм, мин татар теле һәм татар әдәбиятын ныклап өйрәнәм. 8-нче сыйныфтан башлап бурынкы әдәбиятны өйрәнә башладым. Рун язуларыннан алып, хәзерге әдәбиятка, инде хәзерге әдипләребезгә кадәр өйрәнеп чыктым. Шулай ук барлык татар әдәбиятына кагылышлы терминнарны ятладым. Бу күп вакыт та, күп тырышлык та алды инде, ләкин кызыксынып эшләгәч, вакытның үткәнен сизми калам. Шулай ук мин журналистика белән шөгыльләнәм. Рус телендә дә, татар телендә дә, әмма татар телендә миңа язарга җайлырак. Шуңа күрә мин республикабызның Ялкын журналында яшьләр өчен Ялкын журналы белән даими хезмәттәшлек алып барам. Идел журналында язам. Һәм инде Көмеш кыңгырауда иң беренче язмаларым басылып чыккач, хәзерге көндә дә Көмеш кыңгырауда басылып килә интервью язмаларым. Тагын өстәп шуны әйтәсе килә, мин иҗади кеше буларак шигырьләр, хикәяләр язам һәм Глаголица әдәби бәйсез премиясының татар поэзиясы номинациясында гран-при иясе булдым. Һәм 2 шигырь китабымны чыгардым татар телендә шулай ук. Musa Jalil, jırlarım. Jırlarım, siz şıtıp yüreğimde, il kırında şeşek atığız. Küp mü bulsa sizde kış hem yalkın, şu kadarlı jirde hakkınız. Sizde benim bütün duygularım, sizde benim kırsiz yaşlarım. Siz ölsəgiz, min də unutulurmun. Yaşasəgiz, min də yaşarmın. Min qabızdım jırda yalqın itib, yüreğim həm haqlıq qoşqanını. Jırım bilən dostuna irkələdim, jırım bilən jingdim düşmanını. Oldu olmaz minə tübən ləzzət, Vak durmuşның şuvar perdesi, şiirimdəgi şınlıq, ut həm süyü, yaşamımның bütün məğnəsi. Ölgəndə də yürək doğru qalır, şiirimdəgi izgi antına, bar ömrümni ilgə bağışladım, jırımını da birəm xalqıma. Jırlap üttim donlu küreş qırın, Jırlap kildim turmuş yazıma, Soңғы jırım palaç baltasına Başını tutkan kiliş yazıla. Jır öyrətdi mini hür yaşarga, Hem ülərgə qıyı ir bulub, Ömrüm minin мұңлы bir jır idi, Ölümüm də yanrar jır bulub. Нәрсә белән сезгә барыбер менә шигырь язарга, әсәр язарга сезнең илһам кайдан килә менә? Каян ул менә? Нәрсәдән соң, или сез урамда жүргәннән соңмы, или бу яхшы теге өйдә утырып, каян илһамны сез менә табасыз, ничек ул сезгә килә? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Дөресен генә әйткәндә, мин мәсәлән шигырьләр яисә хикәяләр язарга күпчелек вакытта башка әдипләрнең иҗатын өйрәнгәннән соң менә шул вакытта миңа илһам килә. Мәсәлән, мин Сөембикә хакында Күңел яшьләре дип аталган хикәя яздым. Ул Гамил Афзал исемендәге премия лауреаты булды. Хәтта аны мин Гали Рәхимнең Идел повестен укыганда шуннан тәэсирләнеп, шуннан чыгып язган идем. Анда инде нәкъ татар халкының образы, Идел образы, табигать образлары шул кадәр матур итеп тасвирлана. Шуны укып чыккач, ничекләр тарихирәк, инде әзрәк тарихка да таянып, теге тел сурәтләү чараларын да кулланып, әдәби хикәя язарга ничектер менә өлгереп җиттем дип әйтимме, һәм ярты сәгать эчендә шулай хикәя яздым. Шигырьләрендә инде күпчелек очракта, мәсәлән, әгәр дә инде танылган әдипләрне алсак, Хади Такташ һәм Хәсән Туфанның шигырьләреннән чыгып, күпчелек очракта менә аларның шигырьләрен укып чыккач, үзеңдә дә ниндидер хис туйгы туа дип әйтимме соң, һәм үзеңнең дә әзрәк кенә аларга ияреп, әзрәк кай вакытта охшаган да булып чыга инде.
Мәсәлән, хәзерге заман дип әйтсәк, инде алай ук таныклы да түгел, әмма актив иҗат итүчеләрне алсак, үземнең гимназиямда укып чыккан Миләүшә Гафурова һәм шулай ук безнең Балтач районыннан Гүзәл Закирова аларның шигырьләрен укып тәэсирләнәм. Ну, менә монда бит хәзер инде менә сез бу мәктәптә ничә ел укыйсыз? Мин Солнце мәктәбенә быелны килдем, сентябрьдә 11-нче сыйныфка булып чыга. Менә җылдан җыл, менә хәзер бит җылдан җыл әзрәк кызыксыну яшьләрдә, әзрәк сөйләшү яшьләрдә. Менә хәзер без китәбез магазиннарга да, магазинга керәбез, аның исеме татарча. Аннан соң Сбербанкка керәбез, аның да исеме татарча. Аннан соң сез белән аптекага керәбез, аның да исеме татарча фамилия белән. Менә 3 кешегә без сөйләшә башлайбыз, алар безгә бит татарча җавап бирми. Менә нәрсәдә бу хикмәт? Менә нигә ул татарча безгә җавап бирмәй 3 кеше? Беләсезме, мин нәрсә дип уйлыйм? Мин уйлыйм, ничек карасаң да, менә нәкъ татар баласының татарча сөйләшмәү проблемасы гаиләдән килеп чыга дип уйлыйм. Мин шундый фикердә. Чөнки теге иң башлангыч, ничек дип әйтим, башлангыч менә баланың, үсмернең инде күпчелек очракта проблема нәкъ менә үсмерләр даирәсендә, чөнки нәкъ мәктәп укучылары, аеруча зур сыйныф укучылары, алар инде туган теленә тиешенчә хөрмәт белән дә карамыйлар, туган телен камил белүне кирәк дип тә санамыйлар һәм мин уйлыйм, бу проблеманың нигезе нәкъ менә гаиләдән килеп чыга дип. Чөнки барбер әти-әнисе татар телене яратса, тиешенчә хөрмәт белән караса һәм инде гаиләдә бала чактан татар телендә тәрбия бирсә, анда барбер баланың ничек дип әйтим, дөньяга карашы да, татар теленә, милләтенә карашы да башкача була.